Hayırlı günler, hayırlı yol günleri dostlar, Мәскәүлеләр, ничек хәлләрегез? Безнең шундый кәефләр шәп, кичә шундый шәп концертлар үтте. Көнендә 2 концерт бирдек бит инде. Мен әйтәм, ничә сәгать барды соң концертлар? Бер заман карасак, берсе концерт 4 сәгать барган, икенчесе 3 сәгатьтә 40 минут барган. Шулай итеп без 8 сәгать сезнең белән мәш килдек кичә Мәскәүлеләр. Алланың рәхмәте яусын. Шул хәтлем чәчәкләр белән бүләкләр, күчтәнәчләр, ризыклар, ул плакатлар, ул сезнең мәхәббәтегез сөйләп бетергесез. Мәскәү инде һәрвакыттагыча гөрләп, шаулап, аягүрә басып, җырлап, биеп, мәш килеп, күңел ачып, кичә шикарный концертлар булды. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә барчагызга, килгән тамашачыларыма. Киләсе сезонда Алла бирсә, барыгызны да сау-сәламәт көенә көтеп калам.